Сембір Ульяновск төбәгендә журналистлар еш булып тора. Моннан берничә ел элек татар матбугат чараларының Бөтен Россия фестиваленә дә башлангыч нәкъ менә Ульяновскида салынган иде. Менә бүген Казанның 10-дән артык газета, журнал һәм телевидение хезмәткәрләре кабат Ульяновскида. Каләм ияләре өчен 2 көнлек программа шул чаклы тыгыз һәм күп кырлы итеп төзелгән иде. Кем әйтмешли, бер генә минутта бушка узмый. Кунаклар Ленин исемен йөртүче китапханәнең 175 еллык юбилеена да туры килде. Әлбәттә, татар журналистларының монда килүе юбилей өчен түгел, ә биредә Акчуриннарның гаилә китапханәсеннән алынган 200-гә якын китабын күрер өчен иде. Книги в основном на иностранных языках, по большей части на французском языке, но на немецком языке есть словарь Брагауза и Фрона, практически полный. Это 2 наименования журнала «Былой» и «Исторический вестник», которые, по всей вероятности, Акчурины выписывали. Это книги по истории, книги по истории религии. К сожалению, на татарском языке, на арабском языке книг, которые, скорее всего, были в библиотеке Акчуриных, но до нас они не дошли. 200 елга якын тарихы булган бу борынгы китапханәдә Акчуриннарның гына түгел, нәсел тамырлары татар булган Языковлар, Карамзиннарның да байтак кына сирәк китаплары саклана. Сирәк китаплар бүлегенә килеп эләккәчтен, монда Языков та, монда Карамзин да, монда үзебезнең татар сәүдәгәре Акчуриннарның революциядән соң дәүләт хисабына алынган китапларын күреп бетне шаккаттык, чөнки менә тотып карау, шул китапларны тотып карау, ул ниндидер искиткеч хисләр уята. Һәм менә инде алар укыган, алар тоткан китапларны күргәч, бөтенләй үзебезнең халык өчен, үзебезнең халык вәкилләре өчен шул хәтлек горурлык хисләре уяна. Россиянең атказанган укытучысы Әсқат Фаизов шәһәрнең 28-нче мәктәбен 1989 елдан бері җитәкли. Һәм шул көннән бирле мәктәптә татар теле һәм әдәбияты дәрес буларак укытыла. Бүген әлеге мәктәптә 712 бала укый. Бездә 10 бала өйрәнә инде татар телен. 1-нче класс сыйныфтан алып, 11-нче сыйныфка. Ну, 11-нче, 9-нче, 10-нче, 11-нче сыйныфлар, конечно, бик балалар зурлар өйрәнүләре киләми, аларга как-то по-другому без аларга подходит. Моннан 16 ел элек өлкә мөфтияте шәһәрнең Идел аръягы районындагы бер ташландык бинаны алып, аны татар эшмәкәрләре ярдәмендә төзекләндереп, Биләр исемле мәдрәсә ачкан иде. Аны ел сайын Идел буе төбәкләреннән 20-гә якын малай тәмамлап чыга. Монда читтән торып уку бүлеге дә эшли. Әлеге кадрларны без мәдрәсәнең Коръән хафизлар әзерләү төркемендә төшердек. Мәдрәсә ректоры Ильяс хәзрәт Теләвлин белдергәнчә, менә бу 6-7 яшьлек сабыйлар 3 елдан изге Коръәнне тулысы белән яттан сөйли алачаклар. Әйтергә генә ансат бит, тулы бер китапны яттан сөйләү җиңел эш түгелдер билгеле. Белмим, мин аларны 5, 6, 7, 8 яшьлекләрдер алар, ләкин алар китаптан укыйлар. Һәм көйләп укыйлар, матур иттереп укыйлар. Истә калганы шул минем. Журналистлар бу көнне төбәкнең татар иҗтимагый тормышына, мәктәпләргә һәм мәчет мәдрәсәләргә ярдәм итеп торучы егетләребез җитәкли торган предприятиеләрдә булып, аларның эше белән дә таныштылар. Әлеге мебель фабрикасын буа егете Нияз Мифтахов 22 ел элек ачып җибәрә. Бүген монда 33 кеше эшли. Монда шушы тәрҗәсендә юк, пиаласында юк дигәндә biz биткән инде монда. Бу безнең база Ульяновский втор ресурсы монда. Бу базаны мин үзем сатып алдым и кеше рәтенә китердем инде монда. Ясадым, иттем моны үзгез кирәсе шулай дип. И мебельне сыйфаштык монда. Ульяновск өлкәсенең атказанган җиңел сәнәгать хезмәткәре Әсқат Мәликовның киемнәр тегү фабрикасы 2005 елдан бирле эшли. Алар теккән ирләр костюмнары илебезнең 50-дән артык төбәгенә тарала. Кайчандыр бер кичкенә генә цех булып эшли башлаган Бастон фабрикасында бүген 300-гә якын кеше эшли. Соңгы вакытта якасы күтәрелеп торган татар егетләре өчен милли костюмда тегә башлаганнар. Зур спрос Казанда, Татарияда и безнең Ульяновскда да хәзер бик зур спрос. Шундай национальный костюм татарский. Хәзер менә мәчеткә дә көбесе киеп йөриләр шундай матур костюмнар. Без парадный, конечно, эксклюзивныйларны шундай матур цветлардан, вышивкалар белән ясыйбыз. Әмма без хәзер Сембер татарлары өчен бик кадерле һәм тарихи яктан зур әһәмияткә ия булган элеккеге Лосевая хәзерге Федерация урамында. Шуннан да 19 гасырда биредә бик күп татар гаиләләре яшәгән. Шуңа күрә дә күрше урамда гына татар мәктәбендә эшләгән. Этот дом Насибуллы Хамидуллина, купец, который торговал продуктами.
Вот здесь дом Гафарова, купец тоже Гафарова. И вот здесь родился Барри Тарханов, но Тарханов его псевдоним театральный. На самом деле он Барри Гафаров. Он родился здесь. И у него были масса соседей, ребят, которые в начале 20 века заниматься стали театром. Bu uramdagi Baxtievlar yurtында бүген өлкә дини назарат урнашкан. Мөфтият зак еллар керәшә торгач, татарлар яшәгән тагын 2 бинаны кайтаруга ирешкән. Ә менә Акшуриннар салдырган мәчет әле һаман да хуҗаларына кайтарылмаган. Шунсы сөенечле, шәһәрдә яңа татар йортлары, музейлар һәм милли ашхана кафелар ачыла. Яңа шәһәрдә Рафаэль Нәҗметдинов тырышлыгы белән ачылган татар утары шуларның берсе. Андагы авыл йорты бик күпләрне үзенә җәлеп итә. Ә озакламый аның янәшәсендә генә ислам мәдәни үзәге дә ачылачак. Татар теле мөхитен тыю менә миңа бик рәхәт тоелды. Аннан соң гомумән менә никадәр кеше белән аралаштык, һәр кайсында эчке бер менә мин татар дигән әйбер ярылып ята. Менә шуны күрү миндә ниндидер эчке бер рәхәтлек хиссе белән кайтам. Казан кунакларының Сембергә сәяхәте өлкә хөкүмәте йортында тәмамланды. Алар белән өлкә губернатор Алексей Русских очрашты. Сүз ике төбәк арасындагы үзара хезмәттәшлек турында барды. Төбәк җитәкчесе Татарстан журналистларының сорауларына җавап бирде. Очрашу азагында губернаторга татар түбәтәе кидерделәр. Ульяновский, Рамис Сафин, татарлар.